Йога ул бик борынгы практика. Ул тормышта баланс, гармония табарга, сәламәтлекне яхшыртырга ярдәм итә. Безнең районда йога түгәрәге инде 13 ел уңышлы эшләп килә. Гадәттә төркем һәр пәнҗешәмбе кичке 6-да район мәдәният йорты янындагы спорт залында җыела. Бу юлы исә искәрмә ясалды. Башка көннәрдән аермалы буларак, һава торышы яхшы торгач, йога түгәрәге бүген ачык һавада лицей ишек алдында бара. Йога төркемен оештыручы Рәмилә Галимова. Ул үзе йога белән 15 ел элек Баулыда яшәгәндә үк шөгыльләнә башлый һәм күнегүләрнең сәламәтлеккә уңай йогынтысын сизә. Тормыш иптәше Фәнис абый белән Мөслимгә күченеп кайткач, ул бездә дә йога төркеме җыярга була. Бу түгәрәк иң элек пенсионерлар өчен оештырыла, тора-бара анда төрле яшьтәге кешеләр килеп кушыла. Бронхитім бітті. Онарысың менің тізлерім ауыртадыры. Шөгәлі алмайдырым, жүннәп бері алмайдырым. Еміне шул йога білі шүғылләні башлағаш, тіз ауыртуы тұқтады. Біз бет мұнда медитировать тайтабыз, анар дыхательный упражнениялар да бар біздің. Мене шуннан соң кішілер, көп кіші депрессиядан шыға, онар стresslар біте. Түгәрәктә ике инструктор, Рәмилә апа үзе һәм Гөлфия Гыйлфанова. Тын юллары өчен күнегүләр өйрәтергә зуррак шәһәрләрдән тренерлар да килгәли. Йога белән шөгыльләнә башлаган кеше аның файдасын күрә һәм бу шөгыльне бүтән ташламый. Бар хәрәкәт, бәрәкәт бит инде ул. Йөргәч, үзеннән аяклар языла, кеше белән уралашу үзе тагы бер бәхет инде ул. Барыбер без монда теләп киләбез, теләп йөрибез, күнегүләрен теләп ясыйбыз. Без сюжет төшергәндә футбол уйнап йөрүче ике бала да төркемгә кушылып күнегүләр ясады. Йога түгәрәге бушлай һәм бирегә вакытны файдалы үткәрергә теләгән һәр райондашыбыз килә ала. Лейсан Сабирова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.